Язмышлар, язмышлар. Кемнәрдер язмышын үзе яза, кемнәрдер Аллаһ Тәгалә биргәнгә риза булып, салмак кына агым буенча яшәвен дәвам итә, ә кемнәрдер исә башкаларның язмышы формулашта үзләре дә сизмәстән хәл иткеч роль башкаралар. Соңгылары бигрәк тә җитәкче рольләрдә, җитәкче урыннарда утыручы кешеләр. Һәм менә бүген кунагыбыз да әнә шундый шәхесләрнең берсе. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген бездә кунакта бик күп еллар дәвамында Әлмәт Татар дәүләт драма театрын менә үз кулында ныклап тотучы, алыштыргысыз җитәкче, Татарстанның атказанган укытучысы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәридә ханым Исмәгыйлова бездә кунакта. Исәнмесез, Фәридә ханым? Исәнмесез, Замира. Сезнең белән күптән әңгәмә карасы киләдер, менә бу көн килеп җитте, сәгате сукты. Инде шактый еллар Әлмәт театрында сез җитәкче булып эшлисез. Әле менә тапшыру башланыр алдыннан да сөйләшеп алдык сезнең белән. 12 директор, 12-нчесе һәм алар арасында иң озак җитәкче эшләүчесез икән. Нәрсә белән бәйле бу? Бу эшеңне яратумы, җаваплылыкмы, яисә инде сезне җибәрмиләрме? Шушында тоталармы сезне? Берәүне дә бәйләп куймыйлар, әлбәттә. Әмма ләкин ничектер кирип биректем тамырларым белән шул театрга дисәм инде ялгышмамдыр. Барысы да бар инде. Беренчедән бер башлаган эшне ташларга һич яратмыйм. Ниндидер нәтиҗәләргә алып килергә яратам эшемне, шулай башкарырга. Аннары соң бөтен кеше белән ярату идарә итә. Мин театрны искиткеч яратам. Мәхәббәт. Кичкенәдән яратам, туганнан бирле яратам. Менә шул ярату белән яшим дә инде, эшлим дә. Әмма ләкин Дени Дидро әйткән бит, француз мәгърифәтчесе. Армия белән идарә итүгә караганда, театр труппасы белән идарә итү авыррак дигән ул. Нишләп болай? Чөнки искиткеч катлаулы актерлар, шәхесләр барысы да. Аларның бит һәрберсе менә миндә 40 актер, аларның нинди генә яшьләре юк. Аларның төрлесендә төрле холык, алар төрле җирләрдән җыелган, төрле рольләр башкаручылар. Анда бит әле актерлар гына да эшләми. Белмим мин ул кем, ул театр директоры, ул бер үк вакытта финанс эшчесе дә, ул бер үк вакытта хуҗалык эшчесе дә, һәм бер үк вакытта психолог та, шул ук вакытта әдәбиятчы дәдер ул дип әйтә алам мин. Ничек килеп кирдегез сез бу театрга? Нәрсәдән башланды бу тарих? Менә язмыш тапшыруы бит инде бездә, чыннан да мин уйлап утырам. Чыннан да язмыш ул шулай язылып куелам ул, шулай барам ул. Мин кичкенәдән юрист булырга хыялланган кеше. Человек и закон журналларын 6-нчы класстан укый торган идем үзебезнең авылда, мәктәптә укыганда, криминалист булырга җыендым мин. 8-нчы класста укыганда театр түгәрәге оештырып, шунда клуб сәхнәсендә спектакль уйнарга туры килде. Менә шуннан, оннан гына да түгелдер, бәлки безгә гел Әлмәт театры килә иде, без ул спектакльләрне карый идек. Шул берләнеп килгән мәл булгандыр инде. Теге күчеш чыры, 8-нчы класс баласы, менә җенләндем бит театр белән. Шул җенләнү дәвам итте мәктәпне бетергәнче. Урта мәктәпне бетергәч, Әлмәттә инде Әлмәткә күчеп килгәч, киттем Казанга мәдәният институтына укырга. Режиссерлар әзерләү бүлегенә барып кердем, укый башладым, кебек инде. Әмма ләкин минеке түгел дип таптым. Нәрсәләрендер булдыра алмадым. Кичкенәдән физик яктан бик әзерлекле түгел мин. Мин күбрәк бөтен библиотеканы укып чыктым, авылныкын. Күбрәк укып утыра идем, күбрәк уйланып утыра идем. Әйтәләр, апалар, син уйнамыйдыр инде. Бармагыңны авызыңа карап, капка төбендә көйләп торадыр идең үз алдыңа дип, урамга да чыкмыйдыр идең дип. Менә шундыйрак лыжа шумый идем. Ниндидер менә шундай актив уеннар белән шөгыльләнмәдем. Шуңа күрә миңа бик авыр булды сәхнә хәрәкәте дәресләре, фехтование дәресләре бик авыр бирделәр. Ә мин отличница булып килгән кеше, укуны авыр кабул иткәч, ул миңа инде ошамады. 16 яшымнан соң, мин бит 6 яшьтә мәктәпкә кереп, 16 яшьтә бетереп чыктым да. Ниндидер җиңел кабул ителгән карар булды микән? Әти Казанга озата килгәндә, "Эй балакаем, шул Ленин укыган университетларда укырсың дип әйткән идем мин сине" дип университет белән таныштырга алып китте. "Кызыкмассыңмы" дип әйттем дип. Юк, мин үз сүзләндем, мәдәният институтына кердем. Аннары аны ташладым. Аннары инде гомумән язмыш шулай ура-ура юллар буйлап, яңадан соң инде киттем, тарихчы булдым, университетны бетердем. Иҗат юлында барыбер булдым. Әлмәт Сабантуен 17 тапкыр бардым, 13 тапкыр телемарафоннар үткәрдем Әлмәттә. Шуңа күрә ничектер үзем
төп эшем буенча мәгарифкә кереп киттем. Мактама мәктәбендә эшләдем 5 ел. Йөреп эшләү туйдырды да, аннары соң мине мәгариф идарәсенә методист итеп чакырып алдылар. Тарих буенча инде ул. Аннары 91 елда гимназия очлам, саерым бер тарих. Һәм шунда 14 ел эшләгәннән соң административ ресурс белән ул вакыттагы шәһәр җитәкчесе, хәзер инде мәрхүм Абубакиров Ришат Фазлетдинович, ул миңа барасың, театрга барасың, театрда тәртип салырга кирәк. Мәйтәм, Ришат Фазлетдинович, сезгә начарлыгым тимәде кебек. Кызыгызны да укытып чыгардым инде, Резидәне дә. Бергә эшләдек. Нишләп сез мине андый җиргә җибәрәсез? Мин беләм бит анда бик авыр икәнен. Хәлләрне ишетеп тора идем. Шуңа күрә юк, барасың. Менә шулай итеп килеп кердем. Үзем теләп дип әйтә алмыйм, әмма ләкин нәрсәдер булган инде бар. Язмыш язган. Инде менә сез балачагызны телгә алгач, менә шул вакытка тагын бер әйләнеп кайтыйк әле. Балачакка. 6 яшьтән укырга кирдем дисез, бит. Сез туган җирегез нинди авылдан? Әлмәттән дисез, килеп спектакль куялар иде дисез. Сезнең туган җирегез кайда? Мин Азнакайныкы, Азнакай районының Карамалы авылында туып үскән бала. Мин 14 яшемә хәтле шунда үстем. Әтием минем мәктәп директоры иде, әнием өйдә торадыр, әмма ләкин ул мәктәптә эшләп алгалады, рәсем укытты, җыр укытты. Без гомумән гаиләдә 3 бала, апам минем мәрхүмә инде, 41 елгы Малина апам бар иде. Хәзер менә апам белән икәү генә калдык, уртанчы апа 49 елгы Асия апам, һәм мин 59 елгы кеше. Мин менә 1 январьда дөньяга килгән, мин Карамалы авылында. Беләсезме, минем өчен иң матур чак инде ул. Минем өчен генә дә түгел инде, балачак кем өчен матур түгел инде. Ул гаҗәп булып хәзер дә истә, бигрәк тә менә хәзер менә шулай актара башласаң ул күңелнең ул чакларын, ул карават астындагы каз бөпкәләрен, алар ничек чыгарганны, менә караватым астында каз утыра, кыштыр утыра инде, бу бөпкәләр чыгарырга утыра инде. Аның бит инде өлгереп җиткәнен көтәргә кирәк. Юк, минем түземлек җитми. Каз урамга чыгып китә. Берничә минутка шул арада мин актарып алам да, чатнамадым икән әле бу йомыркалар, чыкмыйлар микән әле. Ул бер гаҗәп инде. Мин хәзерге балаларны жәллим. Алар шул табигатьне күрмиләр. Яки мин генә шулай тойлам микән, мин генә шулай дип уйлыйм микән, аларның кызыклары бар. Шундый гайберләр. Шулай үстем мин Карамалда, рәхәт итеп үстем. Аннары минем өчен әни, әти, мин бик иркә кыз, мин төпчек кыз бит. Бик иркә итеп үстерделәр мине. Әллә ни эштә эшләтмичә дип әйтәм, әмма ләкин су ташырга туры килде инде, жүгендер утарга туры килде инде. Булган инде Чыткан вакытларга тавык шебеләр, күркәләр үстерешергә туры килде. Менә шундый, әмма ләкин мин сыер саумадым, мин туганда сыерыбыз юк иде. Кәҗә белән үстебез. Шул мур кыргыр кәҗәне карый ихларым карады инде минем татарча итеп әйткәндә. Бүтән эштәләкән инде сезгә әле әйтеп үзгә караганда. Шулай булды. Авылда башкача мөмкин түгел. Әйе. Әни инде ул аерым бер уникаль шәхес булган дип менә мин хәзер аны күздән кичереп утырам. Беләсезме, әнием минем беренчедән аның язмышы бер дә бәхетле язмыш түгел инде. Шул ятим кала ул. 7 яшендә ятим кала. Азнакай районының Сәпәй авылында 3-4 яшьлек сеңлесе белән Фатыйма апа белән җитәкләшеп урамда калалар алар. Мин белмим, үзебезнең буыныбызны да белмим мин. Кешеләр нәсел шәҗәләрен тикшерәләр, 7 буынны беләләр. Миндә бер нәрсә дә юк. Мин белмим аны, әни дә белми иде. Әти генә аңа ничектер ишетү буенча гына, әти дә Азнакай районының Әлки авылыныкы. Ул әйтә иде, синең әтиеңне дип ишеттем мин дип. Архивлар янып беткән ул вакытта. Әнигә дә хәтта метрикында врач кына биргән. Аның ничәнче елгы икәнен дә билгеле түгел. Хәтта 23 дип биргәннәр. Әмма ләкин ул әйтә иде, ачлык елында туганмы мин, Коръән читенә түтәй шулай дип язып куйган дип әйтә иде ул. Ул булгач я 21 я 22 булгандыр инде ачлык. Әти әйтә иде, сезнең ди бабагызны 30 елда оклар откан булырга тиеш ди. Бабагыз сезнең 2 метрлы мәхәббәт гәүдәле пәһлеван кеше булган дип сөйлиләр иде Сәпәйдә ди. Һәм аны каядыр обоз затырга барганда бөгелмәгә, бөгелмә өязе бит инде ул вакытта. Менә шунда атып үтергән булырга тиешләр, авыл советы рәисе булган инде ул вакытта. Ниндидер актив кеше булган. Әнинең әнисе минем әбием эш карыны шартлап, күпмедер ятып, кибән куйгандамы, скирт куйгандамы, пешән вакытында авыр күтәреп, менә шулай шартлап, берничә кылы ятып, 2 баласын калдырып үлеп киткән. Менә шулай 7 яшьлек сабый, әни минем ятим кала, ул чакларны ул
күз яшсыз бір қашанда сөйлей алмайды. Ол айтайды, менің аяғыма киерге шабатам да жоқ еді. Хатта мен йөреп оқыдым Азнақайға 7 шақырым, шабаталарыма салқын қар суы туадыр яскынды. Шуннан ширлер электрин мен деп сөйлей тұрған бізге. Шуннан әммәлекен ол шул хәтле моңлы бала булып дөньяга килгән, жарлый торган булган ул. Әтигә аны кияүгә бирәләр димләп. Әти безнең шулай ук ятим, 14 яшьтә чыгып китә ул Әлкәй авылыннан, бер ипи, бер биштәр белән аны чыгарып җибәрәләр. Әти Казанда рабфакта укый. Әле ул сөйләде, Усман Әлмиев белән тумбочкаларыбыз янә шәйди караватларыбыз дип сөйли, шулай укыганнар алар бергә. Аннан ул учительский институтка керә. Аның инде әти бик сәләтле кеше иде, бик белемле иде. Менә шулай итеп, әти әнидән 8 яшькә олорак була. Әти Азнакайга кайткач, аны инде исполкомга куялар, исполком секретаре була ул. Шуннан әйтәләр, менә шундый кыз бар, ятим кыз, җырчы кыз дип. Әти әнине күрә дә өйләнергә тели, өйләнергә була. Кызгангандыр инде ул. Әти безнең бик нечкә күңелдә кеше иде һәм бик җырлаганын яраткандыр дип беләбез инде без аны. Шуннан инде алар өйләнешәләр, бу була 40-нчы ел, 41-нче елда Патуа. 48-нче елда алар Карамалга күчеп келделәр. Әни, менә шул ара эчендә әни сугыш елларында телефонистка булып эшли. Әти ул вакытта начальник связи була. Сугыш елларында бронь белән калдыралар, аны баштаннан алып китәләр. Менә әни телефонистка булып эшләгәндә гел смотрларда катнаша, бик күп җырлый. Шуннан әйтәләр, районга килә Рашид Вахапов гастроль белән. Гастроль белән килгәч, әйтә, бездә бер искиткеч җырчы кыз бар, тыңлап карамассызмы? Тыңлый бит Рашид абый шуны. Тыңлый да, сеңлем, сиңа укырга кирәк. Син талант, мин сиңа гастрольләрем беткәч көз көне Казанга кайтам, телеграмма сугам ди. Әни инде ышаныр-ышанмас, күп миндән аңарга белмим, ничә генә яшь булды икән, 20 яшьлек кыз бит инде. Әмма ләкин уже кияүгә чыккан булган, ул баласы булган инде. Менә шунда һәм телеграмма килә бит. Әни аны октябрь айы дип сөйли. Консерваторияга имтиханнар инде биткән була, әни өлгерми имтиханнарга. Ул булай дип сөйләде, сөйләгәне буенча. Без икәү идек ди, берсе Зөләйха Хисмәтуллина иде ди, һәм мин ди. Тыңлап карау белән, прослушивание белән шунда ук алдылар, бер нинди имтихансыз ди. Һәм укый башлаган. Әни сөйли иде, Азат Аббасовлар белән бергә укыганын. Әмма ләкин ул әйтә, әтиегез армиядә, Кызыл командирлар мәктәбендә тегендә Хасан күле янында Япония белән сугыш. Әти инде кайт, укымыйсың, баланы кара, бала кала кайнанада, Әлкәй авылында. Кызны да сагына. Баласы бар, 4 яшьлек булырга тиеш. Ул вакытта 45-нче ел була инде бу. Или 44. Шунда инде кайтырга куша, оннан тетилеп төште соңгы басанушкаларым, шуларны ямап бирде Азат Аббасов миңа дип сөйли. Һәм шунда укыганда мине ди Салиха бу чакыра иде үзенең квартирасына, ягъни аның кайда торганын да белә иде ул вакытта сөйли. Салиха әйтә, җырла әле сеңлем Батырҗан ариясын дип җырлата иде миңа Батырҗан ариясын. Шуннан инде кайтырга уйладым ди. Тегеннән ир яза хат. Кайт, ризалыгым юк, баланы кара. Татар хатыны бит, нәрсә эшлисең? Җылый кайтып китә. Әле яслы бирегә дә булалар, югыйсә апага. Юк, шунда калырга. Менә язмыш киртә дә баласын. Әйләнеп кайта. Һәм шуннан бирле үзен инде шул бәхетсез дип санады гомере буена. Әйтә идек, 3 кыз үстергәнсең. Ничек бәхетсез буласың? Әти булды кырыеңда. Юк инде. Бер җырны да тыңлый алмыйдыр, күз яшьләрсез. Бу очрак, менә бу реальләшмәгән шәхес бит инде. Әйе. Аның менә тормышка ашмаган, үзенең хыял тормышка, ул шуңа үзен бәхетсез санаган инде ул. Әйе, шулай. Чөнки бәхет бит ул бик шундый үзенчәлекле мәгънәгә ия. Кемдер бәхетне гаиләдә күрә, кемдер байлыкта күрә, кемдер менә шушындый үзен иҗатта күргән инде ул үзен. Минем җырчы булуымны теләде. Шул кадәрле теләде инде. Мин ниндидер теге концертларда катнашам, җырлый идем. Күпмедер дип әйтик. Әни, ни сөйлисең син? Синең талантның миндә бер очкыны гына чәчрәгән шул, дидем мин аңарга. Мин ярата идем, минем концерт булса, хәле бетә иде инде, миндә барыйм әле концертыңа дип. Ачулана идем, ничектер уяла идем, әни утырса залда. Шулай булган инде ул хәзер генә аңлый. Нәрсә эшләп йөрисең инде анда? Юк дип кырт кисә идем, шуны мәхрүм итә идем шуннан. Шул миндә күрергә теләгән үзенең дәвамын дип агылыйм инде. Акыл юк ул вакытларда. Менә шулай. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Әлмәт Татар дәүләт драма театрының директоры Фәридә ханым Исмәгыйлова. Без Фәридә ханымның әти-әнисе турында сөйләшеп утырабыз. Һәм әнисенең язмышы мин бигрәк тә тетрәндерде. Ул талантлы кеше, һәр яклап талантлы була диләр бит. Шулай бит. Гомумән ул нәрсә белән шөгыльләнә иде? Беренчедән 3 кызны үстерде.
Һәм шул 3 кыз авылда иң матурлары, иң шиберләре булсын. Оларның үсләрендә матур күлмәк булсын дип тырышты һәр вакытта да. Кибеттән астан гына кибетче бит инде ул вакытта мәктәп директоры хатынына нәрсәләрендер бирә. Дефицит заманы бит, матур күлмәклекләр кайтса, ниндидер анда шундый матур пальтолар кайтса дип әйтик, мин хәтерлим. Гел әни шул кибетче янына төшеп китә инде, Закира кибетенә төшәм әле, берәр нәрсә кайтмады микән дип райподан алып кайталар бит. Шуның белән шөгыльләнде һәм әлбәттә ул гомере буе тегү текте. Мин үземне белә башлаганда безнең өйдә тегү машинкасы бар иде, аяклы. Ул фин машинкасы иде. Ул машинка хәзердә бар, ул исән, ул миндә саклана. Бераз гына ремонтлыйсы гына бар. Гомер буе мин әнине шул машинка артында күрдем. Беркем өйрәтмәгәнен. Ул үзлегеннән өйрәнеп, һәм ул гади генә теге алъяпкычлар ниләрне, халатларны һәркемдә теге инде аны авылда авыл хатыннары тегеләр. Әмма ләкин әни ул шул кадәрле остарып җитте ки, ул дизайнерга әйләнде. Ул ниндидер әйберләрне бозып, алыннан ниндидер ялтыравыкларга әйберләр булса, ул вакытта бит хәзерге шикелле Эмираттан алып кайтулар, Кытайдан кайткан ялтыравыклар юк. Ул шуларны каяндыр эзләп табып, ниндидер материалларны кисеп, тураклап, шулардан чәчәкләр ясап, ул пальтоларга хәтле тегеп кирттем миңа, һәм аларның фасоннары беркимдә дә кабатланмый торган. Ул шундый эксклюзив әйберләр белән шөгыльләнде безнең әни. Авылдагы күршеләр ипи сала, ипине бөтен кеше сала. Әни дә саладыр ипине. Әмма ләкин аның минем хәтердә калган ул пироглар пешерә иде. Авылда беркемдә пирог салмый. Нурия апа гына сала. Нурлыгаләм исемле дә әнинең исеме дә бик кызык, Нурия апа дип йөртәләр инде. Аның пирогларын ашарга, сорарга керәләр, менә ничек пешерә ул дип. Мәк пирогын мин хәтерлим, кишер пирогын. Һәр пирогны да бөтен кеше пешерә. Ул гаҗәп иде. 60-70 елларда татар авылында, анда бит әле яшелчә дә үстермиләр ул вакытта. Менә бу күлмәкләр әниегезнең кулы белән эшләнгән күлмәкләрме булар? Әйе, менә бу күлмәкләргә мин инде тыныч кына карый алмыйм. Булар минем өчен ядкәр. Бу күлмәкләр әни тарафыннан уйланып, идеясы, концепциясы, бөтен каян аның бәрхет тукымасында табу аның өстендә иде. Ул дефицит заманы, бу 90-нчы елларда тегелгән һәм сәхнәгә дип тегелгән күлмәкләр булар. Минем өчен махсус уйланып, шулай четерекле итеп эшләнгән бизәкләр, аның кул белән кулышы бит инде бу. Һәм әни теккән менә шушы күлмәкләрне мин сәхнәгә киеп чыктым. Һәм менә бу Бордо төсендәгесе, ансы бигрәк истәлекле 1991 елның 1 сентябрьдә гимназия ачканда. Мин шул көнне менә шушы күлмәктән идем. Ул күлмәк минем өчен искиткеч кадерле. Менә шушы ике күлмәк һәм шуңа күрә әниемне мин һәр көнне шуның өчен дә искә алам. Гомумән безнең әни шаккаткыч кеше булган. Шуңа әйтәм бит, сүземне башладым. Кадерен генә белеп җиткәрмәгән мин. Әни озак яшәде, Аллага шөкер. Әни миндә яшәде. Ирем үлгәч миннән алып килдем үземә. Әни 86 яшендә нык авырый башлады. Аңарда рак булды, онкология булды. Без аңарга операция ясатмадык. 86 яшендә күтәрә алмас инде, ярар инде дидек тә, шул шиш белән яшәвен дәвам итте. Тапшырылуынан шулай мин ишетеп алдым. Ул шигырьләрдә яза иде дидегез. Шулаймы? Әниегез турында әйтегезме шигырьләр яза? Әйе, мин аны шигырь язучы юк димәс идем, әмма ләкин ул беләсезме, менә мин хәзер Тукай музеенда йөрим, шулай рухланып йөрим, һәм исемә төшә, менә үземнең сумкамда әнинең бер дәфтәре бар. Шул дәфтәрдә мин кара әле, шул дәфтәрдә бит әнинең Тукайга язган багышламасы бар. Менә ничек шулай килеп чыкты, беләсез, ничек тетрәнеп куйдым. Менә шул дәфтәрдә искәрмә әйтеп үтәсем килә, чөнки безнең әй язмыш тапшыруы Тукай музееның бик матур залларының берсендә языла. Шуңа күрә инде менә Тукай музее буенча йөргәндә дип тапшыру алдыннан инде сез экскурсия ясагансыздыр, шулаймы? Бу музейда. Әйе, рәхим итеп безгә укып ишеттерегез, кайсы шигырь ул? Мин аны бик шигырь дә димәс идем инде. Ул нинди багышлама, ул менә әнинең кулы белән менә шушындый хәтта карандаш белән язган. Ничектер Габдулла Тукайга дип язган. Ни дигәндә милли шагыйрь Габдулла Тукай вафат, сүнде бер якты йолдыз яки нурлы, безне танымыйм нәрсә, оймы вафат. Ташладың син Тукай безне, мәңгелеккә ташладың. Инде дөньяда түгел син, үзгә хаят башладың. Һәм менә шулай дәвам итә. Үзеннән уйлап чыгарып язган. Тукайны гомумән менә ничектер аның илаһилыгына ул чын күңеленнән менә бирелгән иде. Тукай дип сөйләмәгән көне дә юк идедер мөгаен. Гап-гади ятим үскән ятимә кызның менә шулай булуы. Каян өйрәнгән ул? Каян килә ул? 8 еллык мәктәп бетергән кеше инде ул, башка белем дә юк икән инде. Югары белеме дә юк бит. Юк, нинди югары белем юк, 8 еллык мәктәп.
Искиткеч, менә бу сәләт инде, ул табигатьтән бирелгән сәләт, һәм ул сезгә дә күчкән. Чөнки бүгенге көндә инде сез республикада шундый билгеле шәхесләрнең берсе икән. Ул бит геннар үз ролен уйный, ул тәрбия үз ролен уйный. Ул тора салып кына кеше үзеннән салай була алмый. Сүздә юк. Сүздә юк. Инде менә әтиегез мәктәп директоры булып эшләде дип әйттегез, һәм әтиегез турында тагын өстәп нәрсә әйтер идегез? Ул менә каты куллы җитәкче булдымы, яисә инде киресенчә әни усалрак име сезнең? Әти юк. Әти бер нинди каты холыклы кеше түгел иде. Ул бөтен авылны укытып чыгарды. Зайнуллина абый аның исеме хәзер дә Карамалда. Мин бик сирәк кенә авылга кайткалыйм. Менә әти инде ул шулай ук бик шагыйрь күңелле. Мин аның сценарийларын язуын хәтерлим. Мәктәп бәйрәмнәренә сценарийны үзе яза иде, үзе тарих укыта иде. Ул каты дип әйтмәс идем, әмма ләкин бик тәртип яратучы кеше иде инде ул. Искиткеч, ул шул хәтле менә гадел кеше иде. Олай ук бәлки кирәк тә булмагандыр. Менә бер ул мисалны китерәм инде, мин гел сөйлибез, апалар белән дә сөйләшәбез аны. Без мәктәпнең бакчасы эчендәге, бакча янында торадыр инде, шунда иде безнең өй. Безнең тәрәзәләр мәктәп бакчасына карый. Онда шиялек бар. Ул вакытта авылда шия бик үсми иде ничектер. Ул шияләр гаҗәп ире, кызыл булып пешәләр, матур булып. Без шуның пешкәнен саклап торабыз. Апалар кайталар. Апа уртанчы апа Минзәләдә укый, олысы инде эшли, башка авылда кияүдә иде Малина апа. Җыелабыз. Июль-август айларында теге шияләр пешә. Ничек керергә тегендә мәктәп бакчасына керергә кирәк бит. Тәрәзәгә карап утырабыз да, әтинең юк чагын гына карыйбыз да, теге мәктәпкә керәбез да, шияләрне ашый башлыйбыз шуннан. Әти карап, каяндыр килеп чыга бит инде, карап тора шул вакытта. Шул шияләрне саклый иде, беләсез нәрсә әйтә иде? Юк, чыгыгыз аннан, ашамагыз алар мәктәп шияләре. Ничек авыл халкы миңа нәрсә әйтерсез аннан мәктәп бакчасыннан шия ашагач дип. Менә шуны да рөхсәт итмиш үстергә безне. Һәм тагын бер шундыйрак эпизодны хәтерлим. Әни шулай ук бит инде буярга ярата, тәрәзәләрен буй инде акка, матурлык ярата бит инде, зәңгәр итеп өйләрне буяп куя, тәрәзәләрен акка. Юк бит инде краска, дефицит бит инде. Мәктәпкә әти аны каяндыр алып кайта, ул красканы. Әни моны белә. Мәктәптә эшләүче техничкаларга кереп ярты литр ак краска сорап алган бит. Гынах шомлана каршы. Ул көнне өйдәге каратавыш. Ул әтинең әнигә әйткән сүзләре оңа ничекле әни җылап бетте, ярар инде ярты литр краска бит инде ул дип, юк шул кадәр. Менә честность дип әйтәм бу сүзне. Менә шундый коммунист иде әтиебез. Ул безгә ярдәм итмәде бүген. Безнең хәзерге заман өчен түгел бу тәрбия. Менә шулай дип әйтәм мин. Менә без шул тәрбияне алып үскән кешеләр. Ләкин менә шул тәрбия сезне менә шундый шәхси итеп тәрбияләгәндә, бүгенге көндә ни өчен сез 18 ел дәвамында театрны менә ныклап учыгызда тотасыз? Сез начар җитәкче булсагыз, әлбәттә инде җитәкчелектә инде башка кешене эзләү ягында булыр. Менә шушы тәрбиянең нәтиҗәсе бит ул. Шулай дип уйлыйсыздыр бит. Уйлыйм. Уйламыйм түгел, уйлыйм, әйе. Оннан соң миңа бит әни, әти солып калдырган, ниндидер васият кебек итеп калдырган. Алар мине әдәбиятны яратырга, белергә, музыканы, гомумән татар милләте нәрсәгә ирешкән, шуны белергә өйрәттеләр алар миңа. Менә шуңа күрә мин инде үземнең менә шушы татар театрында эшләүемне аларның да ниндидер дәвам итеп кабул итәм. Инде миңа бурыч йөкләтелгән дип уйлыйм үземчә. Аңынчы бит инде мин гимназиядә эшләдем, татар гимназиясе ачып, ул мөхиттә яшәдем. Менә шушы гимназия дигәч, мин сезне бүлдерәм, гафу, гимназиягә тукталыйк әле. Сез Татарстанның атказанган укытучысы исемен алгансыз. Бу исемне юкка гына бирмиләр. Бигрәк тә мәгариф системасында бу исемне алыр өчен шактый гына хезмәт куярга кирәк. Шулай бит? Дөрес. Һәм менә бу гимназияны ачу, ул бит әле инициатива наказуема дигән әйбер дә бар безнең халыкта. Шулай бит инде, әйбит урысча әйткәндә инде. Һәм менә бу инициатива кемнән килә ул? Сездән килдеме? Һәм менә бүгенге көндә бу гимназияны яшәү белән сез кызыксынасызмы? Йөрәгегезне авырткан вакытлары бармы? Чөнки вазгыятькә караганда йөрәккә тия торган урыннар юк түгел, бар. Барсын да сөйләп тә бетереп булмый инде, ләкин кыскача гына әйткәндә, менә тагын үзем дисәм, нәрсә дип әйтим? Мин тарих укыттым 5 ел Мактама мәктәбендә, йөреп укытудан бик туйдым. Беренчедән, икенчедән, ул вакытта әле мин бик яшь идем, 27 яшьтә минем мәкдәрсемә Казаннан инспектор киреп утырды. Галиәскәр Хамитов Галиәскәр Исмәгилович, бөтен тарихчыларның гроза дип әйтәләр иде инде, аны шул кадәрле куркып тора идек. 3 дәресемдә утырды ул минем. Һәм кайткач
мәгариф идарәсенең җитәкчесенә әйткән, анда педсовет үткәргәннәр, тикшерү нәтиҗәләрен барлаганда, менә сезнең методистыгыз юк тарих буенча, сезнең Мактама мәктәбендә менә дигән тарихчыгыз укыта, менә сезгә методист. Шуннан мине чакырып алдылар. Мин шәһәргә кайттым, риза булдым. Чөнки ерак иде йөрергә, бик тә авыр иде. Шулай итеп кайтып, мин мәгариф идарәсендә эшли башладым. Ул 87нче ел иде. Һәм шуннан бит инде 90нчы еллар килде, суверенитет. Хәзер бит ишетелә хәбәрләр, татар гимназияләре ачыла, татар бигрәк тә гимназия дигән сүз минем өчен ниндидер яңа сүз бит инде, ул грек сүзе дип әйтик, татарда күп ишетелмәгән, күрелмәгән. Йөрәк ничектер башка төрле тибә башлады минем. Вахит Максумович янына кердем. Ул вакыттагы мәгариф җитәкчесе безнең. Ул вакытта идарә түгел иде әле бүлеге генә. Вахит Максумович Гыйззатуллин искиткеч яхшы кеше, үзе физик, үзе укытучы, үзе гаҗәп киң күңелле. Шулай булып истә калган Вахит Максумович ветеран хәзер укытучы, бик хөрмәт итәм аны. Аның янына кердем. Өзем инспектор митәм Вахит Максумович. Менә шулай дип әйтәләр. Әлмәттә дә кирәк бит. Гөлмәйтәм бер татар мәктәбе дә юк бит. Әйдәгез бер гимназия ачыйк, әйдәгез уйлашыйк. Әйдәсең, уйлашыйк, әйдә уйла, менә мин сиңа тапшырам бу эшне. Ничек каян башлыйсың, ни эшлисең? Киттем Чаллыга, автобуска утырып, кыш көне Чаллының Мулла Нур Вакитов гимназиясенә бардым. Андагы Муллин Нурабый ул вакытта гаҗәп милләтпәрвәр шәхес. Ул мине шундый итеп кабул итте, шәйләр ишерде, шулай хуплады, тоттырды миңа бөтен кәгазьләр, нинди документлар, нәрсәләр кирәк. Кулдан язып көне буе утырдым шуларны. Учебный планнар, нәрсәләр кирәк. Шуннан соң кайтып киттем, сөйләдем Вахит Максумовичка. Койда, бина юк бит. Тукталдык интернат мәктәп бинасына. Интернат мәктәптә 120 бала укыйды, әти-әниләр хокукларыннан мәхрүм ителгәннәр, барсы ятим дә түгел инде алар, шундый балалар инде. 3 бинасы бар интернатның. Шунда ошарга дип карар кылдык. Интернат мәктәбенең директоры Яткар Абдулович үзебезнең кеше иде, аның белән сөйләштек. Ул риза булды 2 мәктәпкә дә директор булырга һәм шуны шул бинада ачтык. Анда хәзер управление социальной защиты ул бинада. Шунда шул кадәрле матур бәйрәм әзерләдек. Ул тектердек балаларга 226 бала җыйдык шунда конкурс белән. Ул конкурс комиссияләрен эшләү. Укытучылар җыйдык бремнәп шүпләп. Мәктәпләрдән, авыл мәктәпләреннән шундый китаплар алып кайттык. Татарча биологиялар, каян булсын ул химиялар. 8нче класс иде, иң югары классыбыз. 10га 11га алып булмый бит. Шулай итеп 226 баланы алып, бер нәрсә юк, мел юк язарга, тәрәзәгеләргә шторы юк, шул кадәрле дә ярлык, идән җуарга чиләк юк, дефицит заманы. Нинди генә депутатларга, нинди генә мэрларга барып бетү булмады. Шулай итеп, ул заманнарны искә алсаң, котышкыш, әмма ләкин һәр көнне җыелабыз укытучылар белән. Яткар Абдулович чирләде. Тышкан чире белән чирләп китте. 1 сентябрь көнне без аның белән бергә бәйрәмдә катнашабыз, ничек тәкъдимат итәбез бергә. Хәзер Фердинанд Салахов килгән, ул шәһәрдә гастрольдә иде. Фердинанд Салахов белән Илсур Сафин икесе концерт куйдылар ата-аналарга. Шундый бәйрәм ясадык. Клара Павлатова гимн язды, гимназия белем баскычы дип, туган телен сөйгәннәрдә аның ачкычы дип, менә шулай итеп. Үзебезнең бер укытучы ки язды, шуны җырлап, бәйрәм итәбез. Яткар Абдулович әйтә, Фәрдәвәгезне минем нәрсәдер хәл юк, миндә температура ди. 2 сентябрь ул эштә юк, тышкан чире. Менә шулай итеп, үземә калды һәм гимназиядә, һәм интернатта. Менә шушы 2 уку йортын бергә алып бара башлап, һәр көнне җыям укытучыларны. Әгәр безнең гаеп белән берәр балага кычкырып, берәр балага берәр сүз әйтеп, нәрсә дә була икән, бу чепа дип игълан ителә дип әйтә идем. Бер баланы алып китсәләр дә чепа арагыз дип. Мин рәхмәтле андагы укытучыларга, алар шулай җыелган булып чыктылар. Белмим, аларның кайберләре дөньяда юк инде хәзер. Кызганычка каршы, әмма ләкин ул коллектив, ул алтын коллектив иде. Без бер сулыш белән, без энтузиазмда эшләдек, беләсезме? Энтузиазм кирәк икән, хәзерге шикелле бөтен нәрсәне акчага курсаң, булмый ул хәзер. Менә шулай итеп ачтык без ул гимназия. Бүген язмышы ничек ул гимназия? 14 ел эшләдем мин ул гимназиядә. Беләсезме, шул елны 91дә мин киттем каядыр Казанга, нәрсәләрдер семинарларга йөрергә тырышам. Уку планнарын үзебез генә төзибез бит инде. Гарәп графикасы кертәбезме, төрек теле кертәбезме, тегел әйтәбезме әйтә. Мин шулай Казанда булганда миңа шалтыраталар, өйгә кич белән кайткач Фәрдәвәгезне түшәм җимерелеп төште. Беренче эстетик класста түшәм җимерелеп 120 килограмм штукатур күлчәттек без аны. Шул балалар яры-ялы звонок булып парта арасына утырып өлгергәннәр. Укытучы берсенең янына килгән Илсия Радиповна. Шуның артында штукатурка җимерелеп төшә. Чөнки ул теге нәрсә диләр әле, штукатурка 57нче елдан бирле ябыштырып килгәнлеген, дранка. Шул дранкага ябышкан да теге килеп тә төшкән.
Шуннан соң нәрсә эшләргә туры ел буена киттем инде бөтен начальстволар калмады, кемнәр генә шәһәр мэрының үзенең дә балалары безгә килеп укый. Шулай итеп, шуларны түбәләрне кубарып, КАМАЗ бер кабинетны биклибез дә, анда тузан барыбер балаларны укыттык, уку процессын үзмәдек. Шулай итеп, һәрберсен фанер белән кадаклап чыктык, шуларны бөтенсен курыктык чөнки. Алла сакласын. Аварийный дип тапмадылар, аны комиссия килде, килүен мин инде бөтен шәһәрне күтәрдем ул вакытта. Һәм шунда безгә килде, без чакырдык генераль директор, Татнефтьнең генераль директоры Галиев Ринат Исламовичны чакырдык. Ул искиткеч кеше иде, шулай ук иртә китте Урнычмакта булсын. Менә Ринат абый килде, безнең белән йөрде, мин сөйләдем бөтенесен. Менә шушылай, ни эшли без Ринат Исламович. Да, балалар булай ук дип уйламаган идем ди. Ике атнадан Ришат Фазылович помощник уланың ярдәмчесе. Паралле, была проект излә, әйдә проект излә, абзый төзибез дип әйтте ди. Ондагы кебек бәхетле булган мизгелем бүтән юктыр багает. Аннан икенче мизгел, шуны төзи башлагач, шуның фундаментын салгач, Могҗизалар кыры дигән яңа микрорайонда салдылар аны. Укытучылар белән барып, шуның нигезендә биеп йөрдек чыннан әйтәм. Менә шулай итеп яңа бина төзеттек, 5 ел үткәч ачканнан 96 елда, һәм шул бинаны гаҗәп итеп ачып, ул шәһәрдә бер иде бассейнны яңа бина. Менә шулай булды ул гимназия бүген яши. Аллага шөкер. Менә бик сирәк, әмма ләкин баргалым чакырганда. Аларның эшләренә бер кашан да катнашканым юк. Театр белән гимназия гел элемтәдә яши бу мөмкин. Күп сөйләдем, гафу. Субханалла. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең әңгәмәдәшебез Әлмәт театрының директоры Фәридә ханым Исмагыйлова. Фәридә ханым ул әле Әлмәт шәһәрендә иң беренче татар гимназиясын ачкан шәхес. Шул турыда сөйләде. Сез гимназия турында сөйләгәндә, хәтта шуны янып китәсез күзләрегездән. Ушканнар шәшри. Күренеп тора. Менә ул шушы ат казанлан укытучы исеме юкка гына бирелмәгән. Сез янып яратып эшләгән эшегез икәне күренеп тора. Тормыш ул әлбәттә җиңелүләрдән, табышлардан, югалтулардан тора, сүздә юк. Табышларыгызны менә әле сөйләп торасыз. Югалтуларыгыз булдымы тормышта? Әлбәттә булды. Иң беренче зур югалту мәди булды. Әти кебек авыр кичергән, хәтта әнине дә инде без көткән идек әнине, чөнки әтине ничектер кинәт димим, 84 яшендә әтиебез ул йөрмәде, 8 ел буе паркинсонизм белән чирләде. Әти безнең өчен абруй иде, авторитет иде, ул безнең өчен ныклы терәк иде. Без 3 кыз бит, бер ир-ат иде бит инде ул. Әтине котышкыч авыр кичердем 98 елда. Ул беренче югалту иде. Ул шулай булса, 2017 елда апам фаҗиганы төште. Һәлак булды дип әйтә алам. Апам шул кадәрле оста, талантлы, аны шулай ук Әлмәт районында беләләр. Укытучы, рус теле укытучысы, гаҗәп сәләтле, баянда уйный торган, өздереп җырлый торган, бии торган апам бар иде, шибәр иде. Гаҗәп иде. Бүген дә ул миңа әйтә иде, без синең белән ошаш, безнең холыклар да туры килә диде. Гел ничектер шул бала чагымнан шул апам мине Һинд кинокларын каратып, үстереп, аны сөйләп, иштәлекләрен сөйләп үстереп, концертларга йөртеп, китаплар укырга өйрәтеп, баянда җырлатып, менә шул апам әрәм булды инде. Түбәнкәмәдә яшәйде балалары белән. Әмма үзе генә яшәде, балалары да шунда иде. Хәтерен югалтты, деменция булды. Хәтерен югалтып, җәй көне өеннән чыгып китә. Без аны абайламый калдык. Белә идек ширләгәнен, ул кадерледер дип уйламаган идек. Өеннән чыгып китеп югалды. Безгә хәбәр иттеләр, 2 сутка юк, 3 сутка юк. Без аны 3 атна эзләдек, тапмадык. Котышкыч ана ул Хәния Фәрхи белән бер көнне үлгән булырга тиеш. Менә шулай дип кабул итәм мин, без аның кайсы көнне үлгәнен дә белмибез. Аны очраклы рәвештә балалар, ниндидер бер Афанас дигән авыл бар, 5 километр инде ул Түбәнкәмәдән. Авыл эзләп чыгып китә, авыл сагына дип әйтә иде инде, үзе дә авылны сагынам. Шулай дип уйладык. Авылны сагынып, ул кайда йөргәнен белми иде инде. Кайда ул Әлмәтме уланың өчен Түбәнкәмә бер Карамалыны сагынам дип сагынып чыгып китә. Авыл күрә дә, ул күренеп тора, чөнки ул Афанас авылы. Шул якка таба киткән, аны күргән кешеләр булган, без аның изенә төштек төшүен. Әмма ләкин үзен юк. Балалар каядыр җиләккәме, каядыр шул чукыр аркылы бер кырыйдагы гына йорт, Красный дигән урам инде ул Афанас авылында, шунда табып алалар аның мәетен. 20 полиция машинасы белән эзләп, ул галәмәт булды. Һәм шуннан миңа хәбәр иттеләр. Мин кайтып киткән идем инде, булмый бу, нәрсә эшлибез хәзер дип. Чөнки үзем дә авырыйдыр инде бу вакытта. Һәм хәбәр итте малай племянникым. Шулай дип Марат хәбәр итте.
Ой, құтышқыш хәлләр булды. Шул гына инде бик җылагач әйттеләр, әле ярый тапкансыз, әле ярый ширләгәнсез, әле югалып шулай мәйетләр дә табылмаучылар да була дип. Ул менә құтышқыш хәсрәт 2017 елда кичердек без бөтен гаилә белән. Әнигә ничек әйтергә, әмма ләкин әнигә инде ул вакытта 94 яшь иде, бик авыр иде. Кичерә алмас иде дигән идек. Худайның рәхмәте, әнинең әллә күз яше биткән булып чыкты. Ничектер менә җиңелрәк кичерде дип әйтик микән инде. Гаҗәпкә калдык без аңарга. Яшь олылыгы шулай иткәндер инде дип уйладык Азия белән. Менә шул 18 елда әнине җирләдек. Менә шулай 3 югалтуыбыз булды. Язмыш. Фанилыкның үз кануннары беркемдә мәңгелек түгел, ләкин киткән кешегә түгел, калган кешегә авыр инде ул кайсы очракта да. Инде урыннары җмакта булсын, шушы искә алуларыбыз Шулай дип без инде дога булып барсын иде. Ләкин әйткәнемчә, югалтулар да була, табышлар да була. Әлегә баягы без янә шу театрга әйләнеп кайтабыз. Менә шу театрга килеп кирдегез. Инде мәктәпне аякка бастырып, рәхәтләнеп, яңа бинада эшлисе урында китәсегез килмәгәндер мәктәптән, шулай бит. Ул вакытта бераз гына ниндидер күңелсез дип микән, бер төрлелек, монотон барлыкка килде. Шул ук расписание, бит расписание төзелгән күбрәк завуч эшләнә бит. Расписание, шул ук чаралар, балалар, алар төрле булсалар да барыбер бүк бит инде дәресләр дип әйтик. Нәрсәдер күңелем эзли башлады кебек микән? Нәрсәдер бераз ялыгу булды кебек миңа. Менә ансы яшереп батырым түгел. Ниндидер бер икенче бер үсеш күңел телендер үзгәреш, шулай бит? Ниндидер зур проект. Зур проект. Һәм сезгә Әлмәт театрын җитәкләргә тәкъдим иттеләр. Юктан гына түгел бит, инде тәртип салырга дип чакырдылар дисез бит. Курку булдымы, ниндидер икеләнү? Мин театрга... Һәм гомумән ничек кабул итте труппа? Гафу, бүлдердем. Менә 22 февраль 2005 ел безне театрның зур залына, амфитеатр каршына китереп бастырдылар. Мәрхүм Гафур Каюмов белән икебезне, ул баш режиссер, мин директор итеп тәкъдим итәләр. Бит инде Мәдәният министрлыгыннан килделәр, безнең администрациядан кирделәр. Шунда безне тәкъдим итәләр. Мин шунда ниндидер бер шомлы тынлык сизәм, артистлар утыралар бөтенсе. Беләсезме, ул шундый авыр тынлык урнашты. Ничектер менә аңлатып булмый чыгып китәсе килде. Менә шундый хәл булды. Мин кай вакытта аны театрда да сөйләштерәм әле артистларга да шулай итеп. Алар инде булай булганнар икән, арганнар ул ызгышлардан, җитәкчеләр алыштырудан, шуңа мин аларны яңадан аңладым, ни өчен аның шулай булганын. Бик курыктым башта, алар янына керергә дә курка идем ничектер. Чөнки төрле хәлләр булды, төрле мөнәсәбәтләр булды, тәртип булмаган чаклар булды. Аннан соң мин бит инде театрдан 6 кешене куган кеше эшкән өчен. Артистлар гына түгел, мин хәтта халык артистларын куып җибәрдем, чөнки булмады. Шулай иза чиктем башта, тәртип урнаштыра алмыйча. Беренче җыелышны хәтерлим. Коллектив килешү төзергә кирәк. Шуның көне килеп җиткәне, эшли башлагач бер ай үтте микән инде, бер ике атна микән шунда килеп җиткән. Шул җыелышка кердем генә, ниндидер хәтерлим инде. 2-3 бит кәгазь, бер нинди килешү юк, аны төзергә кирәк. Мин инде үземчә тырыштым, бөтен бүлекләр ниләрен җиткерергә дип әйтик инде. Әмма ләкин сөйлегенә башлыйм, тегеннән бүлдерәләр, моннан кычкыралар, колхоз җыелышы искә төште, теге киноларда күргән, нидә күргән. Сөйләргә дә ирек бирмиләр, әйтергә дә ирек бирмиләр, тегеләр дип кычкыралар, булай дип кычкыралар. Аннан Гафур Шакурович әйтә: "Бу заводта түгел, бу фабрикада түгел. Сезгә мондай әйберләр кирәкми." А мин правила внутреннего трудового распорядка сөйләп битәм анда. Нинди булырга тиешке тәртип кагыйдәләре, шуны кабул итәргә кирәк бит җыелышта миңа. Нәрсә ул, сез белмисез театрны дип әйтә. Сезнең алай түгел, предприятие түгел монда ди инде бу. Шуннан чыктык да мәйтәм, Гафур Шакурович булай ярамый бит. Мәйтәм бит, эшне шуннан да башларга кирәк. Ул бит кирәк әйбер. Мәйтәм, без бит дәүләт театры дип нәрсәләрдер сөйләшергә тырыштым, юк. Ничәдер көн үтте, 2-3 көннән. Кемдер йөгереп керә минем кабинетка. Сезне баш режиссер чакыра. Кирип киттем, нәрсәдер булган инде. Кирип киттем, репетиция парага тиеш Гафур Шакурович. Агарынган, бөтенләй калтырый. Нәрсә, сез монда директормысыз, кем монда, тәртип юк коллективта, нәрсә уйлыйсыз сез? Нәрсә булды Гафур Шакурович дип? Әле үзем дә җүнләп белмим дә. Ул әйтә, репетициядан ташлап чыгып киттеләр, мин аларны чыгармадым тәнәфескә, ташлап чыгып киттеләр. Менә шушылай тәртипсезлек монда. Гафур Шакурович 1-0. Мәйтәм, монда заводта түгел, фабрикада түгел, предприятиедә түгел. Мәйтәм, кабул иттермәдегез бит эшкә тәртип кагыйдәләр. Шулай аңардан күлеп искә алалар инде зәннәгән. Шундыйрак булды. Әмма ләкин тора бара, мин нәрсә дип әйтәм, менә шул 18 елның бер 5 елын миңа өйрәнергә кирәк булды. Тәртип
күпмедер тәртип салганчы, минем әйтәсем килми, театрда строй белән йөрмиләр. Анда эшкә ирек булырга тиеш. Ул иҗат. Мин тәртипне башка әйберләрдә күрәм. Аның башка яклары да бар бит инде. Анда бит башка цехлар да бар әле. Аның костюмы вакытында тегелсен, әйберләр алынсын, декорациясы сәхнәгә куелсын, тамашачысы китерелсен. Әлбит тамашачысы чаклары, хәтерлим, килеп керәләр. 22 тамашачы килгән уйныйбызмы дигән чаклар бар. Әйтәм, беренчедән ничек 22 генә шаккатам. Ничек инде ул, мин гомергә театрга йөргән кеше үзем. Но заллар кимегән инде, кимегән ул елларда, хәтерлим 2000 еллар башында. Әзи тамашачы бит. Битәм беренчедән уйныйбыз ни өчен? Чөнки ул 22 тамашачы кире килмәячәк яңадан. Безнең хәзер инде Аллага шөкер, менә кичәге җыелыштан соң да шундый әйбәт итеп, излекле итеп, бөтенебез чыгышларыбызны ясап, бурычларыбызны куеп, 22 елга нәтиҗәләр, алар безнең менә дигән нәтиҗәләр булды. Без узган ел Тантана премиясының бөтен бүләкләрен диярлек алып бетердек. Узган ел без кече шәһәрләр театрлары фестивалендә без инде 8нче ел рәттән катнашып, 4нче тапкыр гран-прига ия булдык Җилләр тоннан спектакле белән. Менә 13 мартта шул спектакльне театр нацияда уйныйбыз. Җилләр тоннан спектакль менә шуның белән барга җыенабыз. Менә дигән премьера чыкты узган ел, ул әле өйләнмәгән иде, бөтен Казанны шаулатып кайтып киттек монда Камал театрында. Айдар Җаббаровның. Безнең хәзер труппа яшь, 40 артистның 25 яшьләр. Аллага шөкер, театр бик матур, бик әйбәт һәм бик алдынгы урыннарда дип әйтер идем мин. Бу чыннан да бу бер генә кешенең эше түгел, бу тулы бер команданың эше, пазл кебек, берсе генә җитмәсә дә пазлның төгәл матур рәсем килеп чыкмаган кебек, һәр кем менә шушы картинада үз ролен башкара. Ләкин шушы пазлны төзүче ул әлбәттә менә җитәкче. Сез җитәкче буларак, әлбәттә, аларның театр тормышында гына түгел әле, аларның бит шәхси тормышларында. Алар теләсә кайсы сорау белән җитәкчегә керәсең бит. Шулай бит инде. Һәм бүгенге көндә аларның яраткан артистка әйләнүендә дә мөмкинлекләр тудыруда да, әлбәттә, сезнең өлешегез бәйләп бетергез зур. Бу ниндидер ялган мактау сүзләре генә түгел, чыннан да сезнең хезмәтегез башкаларның язмышында алыштыргысыз роль уйный. Һәм шушы эшегездә без сезгә зур уңышлар телибез. Армый, талмый, иҗат итеп, кайнап, менә шулай янып яшәргә язсын сезгә. Амин. Рәхмәт сезгә. Мин Замира бер генә әйберне өстәргә тиешмен, бер вакытта театрда ярыймы. Менә ул шундый бүрек тәэсир кала күрмәсен. Театрга 80 ел була киләсе елга. 44нче елның 20 мартында чыккан аның карары, ул вакытта Совнарком карары инде ул. Без инде бик зурлап үткәрергә җыенабыз менә хәзер. Сугыш вакытында халыкның рухын күтәрү өчен оешкан театр бит инде ул. Ул театр гомер буе гастрольдә йөрде. Шул театр менә мине тәрбияләде, театрга мәхәббәтне, нәкъ Әлмәт театры. Ни өчен мин Зәләне хәтерләмим. Әлмәтләр гел килеп торалар, якын булдыганга микән дозны кай беләлмә торас. Безгә квартирага керәләр иде. Безгә квартирага керә иде Әгъзам абый Галиуллин. Ул искиткеч комига Әлмәт театрының 50 яшендә Уфада үлә гастрольдә. Менә шулай без аларны музеебездә искә алабыз инде, алар турында гел сөйләшәбез инде. Минем әйтәсем килә, Әлмәт театры миңа кадәр яшьләгән театр. Аның нигезе бик ныклы булган театр. Һәм ләкин сез бит беләсез, театр бит ул бөтен җәмгыять кебек, ул ниндидер күтәрелешләр кичерә, ул төшеп китә, ул тигез генә бара. Шуңа күрә аның алтын чоры менә Гали абый Хусаинов, менә Тукай музеенда хәзер генә карап тордым экранга, беренче күзем төште Гали Хусаинов, Тукай премиясе лауреаты. Ул бит Тукай премиясе лауреаты була Әлмәт театрында баш режиссер булып эшләгәндә, Ай булмаса йолдыз бар спектаклен Туфан абыйның куйганда, Туфан абый Гали Хусаинов һәм Дамира Кузаева, Дамира тагын бер Әлмәт театрының якты йолдызы. Менә шуларны исенә төшереп тордым хәзер. Әлмәт театры ныклы нигезле театр, ул искиткеч талантлы һәм минем ролем бары тик шунда гына, мин анда күбрәк яшьләрне җәлеп итәргә тырыштым. Элек бит инде бик яшьләр я тоткарланмаганнар, каядыр нефткә эшкә киткәннәр, акча эшләргә киткәннәр, нәрсәләрдер булган инде, вафат булган кешеләр дә бар. Әмма ләкин менә шуңа күрә урта буын бик күп санда түгел бездә, иратлар бигрәк тә дип әйтим. Менә Рафик Таһиров бар, хәзер менә Эдуард Латипов бар, өлкәннәрдән 3 Роза Пасалихова, Луиза һәм Камил абый. Менә шулар гына, кемнәрдер юк. Без бик истә тотарга тырышабыз. Әле яңа арт мәйданчык ачтык үзебезнең театрыбызда, музей бинасын шулай җиһазладык. Минем инде бу урында бик әйтәсем килә рәхмәтне Татнефткә, чөнки Татнефть кебек безгә ярдәм иткән бер оешмада юк була да алмый. Бөтен ремонтлар Татнефть аркылы эшләнә.
бүтін ол Наил Уфатович Магановның сәнгатькә булган мөнәсәбәте, игътибары, аның шул кадәрле эшләрне башкаруы, аны әлбәттә булган кешеләр белә инде. Ә мин тагын горурланам, Наил Уфатовичның әнисе мине рус теленнән укытты беренче мәктәптә, Әлмәтнең беренче мәктәбен бетердем мин күчеп килгәч. Гомумән беренче мәктәп коллективы да мине формалаштырды ул вакытта. Онда гаҗәп легендар укытучылар эшлиләр иде. Шуңа күрә барысы да бергә тоташкан бит аның. Аның барысы да үрелеп бара бит. Үрелеп бара. Ул Калара Пабулатовлар, Энҗе апа Мөэминовалар, ул Раиса Буйнагыймов, аның Крымда баянчы булып басып торулары, аның күпме җырларын башкарулар быел менә сезонда үземә сүз биргән идем. Нур Әхмәдиев белән Раиса абыйның, алар бит инде иҗатташ дуслар иде. Ничек тә булса аларның искә алуларын үткәрәм, икесе дә дөньядан китеп бардылар. Икесенекендә Аллага шөкер театр коллективы белән гомумән сәнгать йолдызларын чакырып, менә Асаф та килде, Фәридә белән Алсу да килделәр. Шуларның җырларын җырлап, аларның шигырьләренә гаҗәп бер матур кичә үткәрдек. Ул эшләрне дә Әлмәт театры башкармаса кем башкарыр? Әлмәт театры ул спектакльләр генә куймый, ул проектлар эшли. Мәдәният ушагы. Мәдәният ушагы. Шулай. Инде тапшырыбыз ахырында тамашачыларга нәрсә әйтер идегез? Гади генә әйтеп була, ансын барыбыз да әйтәбез. Әлбәттә сәламәтлек кирәк. Әмма ләкин мин үзебезнең милләттәшләребезгә әйтер идем. Менә тагын шул әлеге баягы театр диюбез инде. Бүген милләтнең яши торган урыны бит ул театр. Мәктәбе һәм театры булса милләт яши. Мин нәрсә әйтәсем килә? Театрга бүген кеше нәрсә өчен йөри дигән сорауны бик еш куябыз. Аны миңа хәтлүгә әйткәннәр инде. Ниндидер бер зирәк акыл иясе әйткән. Театрга бүген кеше булып калу өчен килә. Менә шул театрга йөрик туганнар. Һәм гомумән кеше булып калыйк. Рәхмәт. Бик тирән фикер бу. Чөнки кеше булу ул әле гомумән бөтен кешеләр эшли торган эшләрне башкарып йөрүче генә түгел. Кешелеклелек ул шушы дөньяны тотучылар, кешелеклелек. Чөнки кешелек дөньясы дигән бит мәгънә бар. Бик дөрес фикер әйттегез сез. Һәм сезнең фикерегезгә кушылып, тамашачыларыбызга өстәп әйтәсем килә. Кеше булып калу өчен әллә нәрсә кирәк түгел. Ул аның өчен акча да түләргә кирәк түгел. Аның өчен кемгәдер бурычка да керергә кирәк түгел. Аның өчен университетларда бетергә кирәк түгел. Кеше булып калу өчен бары тик бер-береңә игътибарлы булырга кирәк, бер-береңне хөрмәт итәргә кирәк. Һәм әлбәттә театрга йөрергә кирәк. Менә күрәсез бит, театр ул чыннан да эчке дөньяны байыта һәм әлбәттә күз аллау, кешене күз аллауы, фикер йөреше үзгәрә. Аллага шөкер, безнең республикабызда матур, зур театрларыбыз эшләп килә, эшләсеннәр. Бигрәк тә үзебездән бигрәк балаларыбызны театрга йөртергә кирәк. Инде озын сүзнең кыскасы шул, исән сау булыйк, матур яшик. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин сезнең белән сау булашам. Исән сау яшәгез.